Зор юғалту. Күренеклі шағыр Татарстанның халық язучысы, Татарстанның от қазанған сәңғат шіклісі Ғабдулла Тоқай исеміндегі дәулет премиясы лауреаты Гәрей Рәхим Григорий Васильевич Родионов қоты аурудан соң 80 яшында уафат болды. Гәрей Рәхим гомеренең соңгы сулышына кадәр милләт, халык, тел, рухи байлык турында кайгыртып яшәгән шәхес. Вафатына берничә көн кала аның өенә баргач, кырыена утыргач, ул күтәрелеп, башын күтәреп көчкә, авызын ачып, телен кыймылтатып булай дип әйтте. Разил, без бит ханбикә, сөембикә турында китап әзерләп яшәдек сезнең белән. Менә шуны гына эшләп бетергә иде бит. Менә шуны гына эшләп бетерде, Ходай Тәгалә миңа гомер бирсен иде дип, шул хәтле үзгәрәнеп калды. Менә әле ул үләр алдыннан менә бахилыкка күчәр алдыннан да үзе турында түгел, үзенең авыруы турында түгел, дөнья мәшәкатьләре турында түгел, иҗат турында, үзенең эшлисе эшләре турында азапланып сөйли иде. Ул төрле елларда Татарстан яшьләре газетасында әдәби хезмәткәр, Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшьләр әдәбияты бүлегендә редактор, Татарстан язучылар берлегендә әдәби консультант, Казан утлары журналы редакциясында проза бүлеге мөдире вазифаларын башкара. Шулай ук Гәрей Рәхим Шәһри Казан газетасы редакциясында бүлек мөдире булып та эшли. Ул шигърият, проза, драматургия жанрларында язучы әдип буларак танылды. Йөрәкләр турында язасы бар әле дип шундый сүзләр әйтә торган булган. Һәм аның һәрбер иҗат җимеше, һәрбер иҗат әсәре ул чыннан да аның йөрәк сүзе кебек, йөрәктән йөрәккә барып җитә торган. Мин ышанам, ул киләчәктә дә әле безнең күңелдә озак сакланыр ул сүзләр. Нәрсә ди Гәрей Рәхим? Татар теле, дәүләт теле. Дәүләте татар иле ди. Татар теле көчле ул, халыкара билге алган затлы телнең берсе ул. Аның күңеле еласа да ул һәрвакыт шат йөзле, күтәренке кәеф бүләк итүче илаһи зат иде дип искә ала аны чирдашлары. Аның «Йылагыз» дигән шигыре бар иде. Туган авылыма, туган җиргә кайткач, мин кылганнарга башны куеп елыйм. Бит ул шәхси кайгысына түгел, ил кайгысы, милләт, халык кайгысы, һәм шуны әнкәй белән уртаклашам. Сез дә, дусларым, йылагыз, йылау чистарта сафландыра дигән шигыре бар иде. Гәрей Рәхим дигән исемне аңа Хәсән Туфан үзе биргән тәхәллүсне. Ул шуннан да менә рәхимле булды үзенең каләмдәшләренә, халкына, шигъриятенә һәм Гәрей дигән исемдә без Казан ханнарын искә төшерергә мөмкин, бәхетле дә булды. Соңгы юлга каләмдәшләре аны үзе язган шигырьләре астында узатты. Бүген яшь аю түгел мин, сабыр салмак карт аю. Монсына да исем китми, шулдыр инде картаю. Мин фанилык, син бакыйлык, аерма шунда гына. Мин бәхилләп китәм сине, син дә мине бәхиллә. Мин китәм, минем урынга бәхет иңсен бу илгә. Хуш, бәхил бул, Гәрәй дустыбыз. Татар халкының бөек шәхесләренә багышланган китапларны әзерләүдә дә Гәрәй Рәхим иң зур өлеш керткән кешеләрнең берсе. Зур эз калдырган олы шәхес бер кайчанда беренче чиратта үзе турында уйламый. Аның бар уе әдәбият, сәнгать, халкыбыз турында була. Халык та мәңгегә якты бер йолдыз итеп күңелендә саклар сезне Григорий Василий улы. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.